Бабичтың яңы шигыры табылган. Ошо көндәрдә башкорт халкына дип аталган шигырь республика матбугатында дөнья күрергә тиеш. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, ә безнең студияла Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө дәүләт сәнгать институты доценты, филология фәннәре кандидаты, Салат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Бабичтың шулай итеп яңа шигыры табылган, бу һөенесле хәбәр белән һез безгә уртаклашырга килгәнегез өчен рәхмәт. Әмма мин һүзне алсынрак башлагым килә. Чөнки бу шигырьгә юлыгыр алдыннан һез тәүдә Бабич иҗадын өйрәнүсе Забих Искужинның иҗадын өйрәнгәнегез шулай. Вакыйгалар бынан 5 ел элек башланып китте ул Елайыр районында. Мин Елайыр районында Забих Искужин дигән исемдә ишетеп кайттым. Ул турында миңа Ильяс Исмәгыйль улы Такалов әйткәйне. Бuna битен Елайыр районыннан Мәксүт авылдан сыгышы менән булган Забих Искужин дигән кеше була. Бабич турында диссертацияда, әмма Кыдганска каршы уның язмышы ла, уның хезмәте лә билдәһе дип әйтте. Минем өчен бу әлбәттә аптырак хәл булды, чөнки исеме лә таныш түгел, фамилияһы ла таныш түгел һәм беренче тапкыр ошо исем шәрифте ишетүен. Әйтеп алган инде ул Казанда укыган, аспирантура тамамлаган булырга тиеш дип. Һәм бuna ошо эзләнүләр югында Казанга барып эләктем һәм июнь айында минең кулыма бик матур зур табыш Забих Искужинның шәхси фонды килеп эләкте. Һәм әлбәттә ошо ondan başlanğan edilənlər, onda bulğan arxivdə öyrənүү, həm qayı bir табылмаган әйберләрен барлау, гомумән уның шәхси турында һүз алып барулар башланды. Димәк, 5 елдан Забих Искужин ул Шәхзадә Бабич иҗадын төпле өйрәнеп диссертация язган галимнәрнең бере, тәүге галимнәрнең бере шулай бит. Әйе, ул тәүге галимнәрнең бере, әйе, 36 елда ул диссертацияны тамамлай, яклауга сыга, әмма ләкин яклау процессы үтеп булмай, димәк, яклау алды процессларын үтә, хезмәттән тамамлай, әмма бuna ошо билдәһез вакыйгалар аркасында ул вафат булала, уның бөтә булган эшләгән эше, хезмәттәре 36 ел менән тамамлана куя. Артабан уның исемен онытылуга дусар ителә һәм хатта миңа Ильяс Исмәгыйль улы әйткәйне, беттеге ундай кеше яшәгәнен беләбез, бар икәнен беләбез, әмма ләкин нишләп ул капыл гына юк булды, нишләп уны беркем дә телгә алмай, һәм гомумән нишләп ул ушында язмышка дусар ителде дигән һорау һәрвакыт миндә лә, авылдашларда ла, гомумән Забих Искужинны азмы күпме белгән кешеләрдә лә һәм тәүсиратта туганнарында булды ди. Һәм ысынлап та бuna ул Кыдганска каршы исеме онытылырга дусар ителгән шәхесләрнең, бөек шәхесләрнең бере булып сыкты. Һәм бу архив материалларын өйрәнгән сакта нинди мәгълүматлар һездә тагыла кызыктырды дип әйтәйек. Беренчедән ул Бабич буенча бик төпле хезмәтләр язган, уның шигырьләрен туплаган, системага һалган һәм 15 табак бит самаһында ул уны әзерләп нәшриятка тапшырган булып сыкты. Мин аны уның исеменә арналган микрологтан укып белдем. Уның достары бер аспирантурада укыган Авзал Кудашев менән Жан Лукман язып сыга. Вафатыннан саккына алда ул нәшриятка 15 табак бит самаһындагы Бабичтың хезмәтләрен туплап басмага тапшырды дип һәм ул гына ла түгел, ул татар халкының бөек шагыйре Һади Такташ иҗады буенча бик күләмле хезмәт язган кеше һәм әйтергә кирәк, Һади Такташ иҗадын төпле өйрәнгән тәүге зур галимнәрнең бере. Bundan тыш Мәҗит Гафури, Габдулла Тукай хезмәтләрен өйрәнгән, улар турында күләмле мәкаләләр язган, ул гына ла түгел, безнең башкорт шигъриятенә килгән Баязит Бикбай, Рәшит Никмәти, Салах Кулебайдар хакында ла уның Октябрь журналында бик матур мәкаләсе сыга. Һәм 36 елда ул системалы рәвештә Бабичтың хезмәтләрен бастырып сыгару өчен башлай. Ул тәүге уның мәкаләһе Бабичтың Кандала балладаһын уга инеш һүз язып, ягъни 1916 елда язылган был балладаны мин кабатлап бастырып сыгарам. Ул Аң журналыннан алынды һәм нинди шартларда язганын һәм нимә турында икән кыскасы инеш язып, ошо балладаны бастырып сыгара. Икенче номерында Совет әдәбиятының ул бастырып сыгара Бабич һәм Тукай дигән мәкаләһен һәм Бабичтың Тукай, Габдулла Тукай әфәнде дигән шигырен. Димәк, ул системага халып, ошо Совет әдәбияты һәр шигырен белгән димәксез, шулай бит. Һәм бу һәр шигырен гына түгел, ул нинди шартларда иҗат иткән, теге яки бу шигырьләрен язу сәбәпләре һәм гомумән уның язмышын әдәбиятка килгән көненнән, мәленнән алып, гомеренең һуңгы көндәренә тиклем эзләүләр белән шөгыльләнгән инде. Һәм бу башкорт халкына дигән шигырь турында һүз баргандыр мөгаен бу. Башкорт халкына дигән шигырьдә мин шул архивтан белдем. Ул архивта бер хат ята инде. Хатта авторы күрһәтелмәгән, хат
хаттың hükmetке былай ярак инде. Бабиштың башкорт халкына тигән шигырын хат язусыга инде. Бабиштың башкорт халкына тигән шигырын 24-нче елда миңа сәхнәнен декламация итеп һөйләргә дип ятлаттылар. Мин уны Биккужин Гумәр дигән кешенең альбом дәфтәреннән күсереп алгайным. Һәм ошо шигырь тураһында Тагыла Кужакаев Әхмәттең заманында мин бер дәфтәр битендә уга күсереп биргәйнем. Шигырь үзе юк. Хат бар, хат тураһында һүз бара, шигырь юк. Шуннан Зәбих Искужинның архивы бик бай һәм анда 2000 бит самаһы бит, шун төрлесе каралама, бәлки кагыт китәктәрләр бар, унда хаттар, запискалар, күндәлектәр күп әйберләр инде. Шулар арасында мәйтәм, әллә югалдымы? Бәлки икенче шигырьләр аталгандыр дип та уйлаганһыгыз, шулаймы? Уйламадым мин. Бу нишләп ул теге хат үзе бар, хатта башкорт халкына тигән шигырь турында һүз бар, шигырь үзе юк. Эзләүдәр әлбәттә туктамай бит инде. Бер нигә кулга килеп элеккәс, улай уйлап, булай уйлап, кабат икенче тапкыр архивка барып, ихтимал күрмәй калганмындыр, бәлки башка кагыдар арасына инеп киткәндер дигән уй булды һәм икенче тапкыр мин баргайным Казанга, икенче тапкыр мин уның шәхси фондын ала алмадым. Һәм шулай итеп шигырьне Зәбих Искужиндың архивында тапманыгыз. Кайдан барып юлыктыгыз бу шигырьгә? Был бик кызык кына килеп сыкты. Узган елдың адагында мин Миләүшә Хабетдинованың Нәкый Тәнбат буенча мәкаләһен укыдым инде. Ул мәкалә интервью, ул Башкортстандан сыгышы булган фольклорчы, галим, бик көчле шәхестәрнең бере бит инде. Һәм бuna шул мәкаләне укыным да, мәкалә шул хәтле миндә йылы тойгылар уятты. Төпле, дәлилле, бик едди фактлар белән ишетелгән мәкалә. Мин шундай мәкаләләрдә нык яратып укыйм һәм улар миндә һәр вакыт ниндидер теге шул мәкалә авторына карата рәхмәт тойгылары уята. Миләүшә Хабетдинова мен бер ел алда гына танышкайнык Казанда, мин шылтыраттым инде. Әйтәм, һезнең мәкаләгезне укыдым, мәкаләгез бик матур, Нәкый Тәнбәттең азмы күпме хезмәтен мин дә беләм, уның 20-30 елларда саккан мәкаләләрен укыганым бар. Дип рәхмәт әйтеп шылтыраттым, бит һөйләшеп алып киттек. Шул үзебезнең уртак белгән кешеләр белән Мөхтәр Мусин турында һөйләштек, Хүз Бабишка барып тоташты, Бабиш турында һөйләшкәндән соң Зәбих Искужинга барып бәйләнде һәм ул әйтеп калды инде, менә әһет беләгез Нәкый Тәнбәттең архивында Бабиштың башкорт халкына дигән шигыре бар. Ул Зыя Искужның архивынан алынган. Зыя Искуш дип йөртәләр уны. Зәбих Искужин, Зыя Искуш. Ул үзе кыскартып исемен Зыя дип псевдоним ала, фамилияһен Искушка кыскартып. Шул ятаты бит нишан. Мин аптырап киттем. Бу минең өчен бөтенләй көтелмәгән хәл булды бит инде. Юк, тәйм бит инде. Бер генә юлын укып ишеттерегез әле, әдгенә укып ишеттерегез әле дип, бына шундайны һөйләшү артынан һөйләшү китте. Ул миңа телефон аша укып ишеттерде һәм бына шул Нәкый Тәнбәттең 77 биттән торган Бабиш иҗады буенча хезмәттәре тупланган һәм бына шунда ул язган инде. Бына бу әйбер, мәсәлән, Бабиш буенча килеп элеккән әйбер бу Зыя Искужиндыкы, буны Зыя Искуждыкы, буны мин Зыя Искуждан күсердем, Зыя Искужның архивынан һүзмә-һүз күсереп яздым. Һылтанган һәр материалына Зәбих Искужиндың, Зыя Искужның һәр материалына һылтанган һәм нисек килеп эләгә ул? Зәбих Искужин 36 елның 11 ноябрында вафат була. Һәм 6 көндән 17 ноябрда акыт менән килеп, уның өендә ятып калган Балмунрама 40, 26 фатирда яшәй. Димәк, алып бөтен акыт менән әйбердән алып китәләр. Димәк, шәхси әйберләре кайдалар башка ергә тапшырыла. Кулъязмалары, альбомдары, уның булган кагыт ганимәт төшерелгән, алар барыһы ла Татарстан Язучылар союзына тапшырыла. Унда артабан язмышы ничек хәл ителгәндер әйтүе кыйын, әмма ләкин ул миндәге тупланган мәгълүмат буенча, мин аны Кирей Мәргәндең бер хатынан укып белдем, ул союзда ятмай, шәхси кешенең архивына барып эләгә. Һәм аңлавымса, ул теге туздырыла башлай инде. Чөнки Нәкый Тәнбәткә бу шигырь барып эләккәндә һәм Бабиш турында Зәбих Искужның башка әйберләре барып эләккән вакытта ул я кагыт кисәктәре, ул я бер бите бар, икенче бите юк. Ул әйтә, мин ошо таушалган була, димәк була. Мин уларны рәткә китердем. Укырлык хәлгә итеп рәткә килтердем һәм бuna почерегеннән танып Зыя Искуш хезмәте, Зыя Искужның материалдары тип язып куя һәр бер урынына инде. Ягъни үзенеке түгел, ул үзләштермәй дә, үзенеке дип әйтергә лә маташмай, авторын шунда ук хуҗаһын билдереп куя.
Һәм ошо урында мөгаен шигырьдән берәй үҙек укырга сират еткәндер. Кыскасы гына был яшьлек гәзитендә шигырь батлып сыгасак, шигырьнең нисек миңа килеп эләгү юлдары ла, һәм гомумән бына ошога сәбәпсе булган кешеләр турасында ла һүз бара. Мөгаен яшьлек гәзитен укучылар укырлар, белерләр һәм көтәләр дип ышанырга кирәк. Шигырь башлана кыскасы бына шулай гына инде. Борын сакта бер заманда тулкынланган төрек диңгеде, тулкынланган, ташкан, дөнья баткан, ер хилкеткән батыр сыңгыды. Сынап та башланып китә, хаста безнең Урал батыр эпосы һәм шулай борын заманда. Мин уйлыйм, шул ук Нәкый Хәмбәттә был сәбәбен дә әйтеп китәйм басылып сыгуның. Шул алдан әйткәнем сәбәтен 77 бит, ул Бабич буенча уның папкаһы һәм бына шул ул папка бүгенге көндә Нәкый Хәмбәттән кызы Йолдыз Хәмбәттә хаклана. Һәм ул без ошо шигырьне һорап, мин сыктым инде Миләүшә Хабидзиновага, ул билдәле публицист, галимә, филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты инде. Ул әйтте инде, мин мөрәҗәгать итермен Йолдыз Нәкый кызына тине. Ул әйтте 77 битте бер мәкләп бастырмаска инде. Ул төвәл генә әйтеп бастырып сыгарырга инде. Әмма ләкин ул безне үтенечләребезне адак ишетте һәм бастырып сыгарырга рөхсәтен бирделәр. Бuna ошо шигырь күренде. Һәм унан тыш бuna ошонда ук Нәкый Хәмбәттең архивында Зәбих Искуж язмаһы буларак хаклана Бабичтың нисек үлтерелүе турасында. Ягъни Зәбих Искужын үҙен иҫән саҡта Бабич ижады менән шөғөлләнгәндә Йылайыр районында бына ошо фажиғаның шаһиттарынан һорашып, белеп, яҙып ҡалдырған. Һәм ул бик бер факт, ҡыҙғаныс факт әйтеп китә. Бер көндә 82 кеше үлтерелә. Улар барыһы ла мусулман була. Һәм Бабичты атып үлтерәләр дип әйтә, һәм шул вакытта атып үлтерер алдынан уның шинелен систереп алалар дигән юлдар бар. Улар да ошо мин әҙерләгән китапта, Зәбих Искужин буенча әҙерләгән китапта дөнья күрәсәк. Һәм тагыла уникаль факттарның береһе, бына бит был турала белмәйнек, әмма ошо тап Зәбих Искужин аша белдек. Бабичтың ҙур китапнамәһе. Беҙ ни өсөн ҡылдарга ҡушылдык дип атала бит инде. Ул Зәбих Искужин әйтә, уның исеме беҙ ни өсөн ҡылдарга ҡушылдык дип аталмай, ул башҡорт халҡына көйлө хитап дип атала, һәм ул тора 220 биттән, ул 20 февральдан алып 21 февральға ҡарай төндә Темәстә яҙылды, һәм Темәстә үткән съезда һалдаттар алдында башлап уҡылды. Һәм аҙаҡтан яҙ көнө Башрифком Башҡортостанда ташлап Саранскийға күскәс, Ақтар тылында ҡалған башҡорт ауылдарына ошо Бабичтың шиғыры 220 юлдан торған Бабичтың оҙон хитапнамәһе исеме үҙгәртелеп, беҙ ни өсөн ҡыҙылдарға ҡушылдык дип аталып, аэропландан башҡорт ауылдарына ташланды дип яҙып китә. Һәм бына ошо хитапнамә тураһында уның бик матур яҙылған ҙур абзацтары бар. Димәк, тиҙҙән китапты көтөп ҡалабыҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Бабичтың яңы табылған башҡорт халҡына шиғыры тураһында Заһир Исмәғилев исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институты доценты, филология фәндәре кандидаты, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.